Халыкара туган телләр көненә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты бүләк әзерләде. Татар әдәбияты тарихы сериясенең 8 томлыгы тәкъдим ителде. Яңа китаплар иң әүвәл язучылар хузурына тәкъдим ителде. Толырак хәбәрчеләребез язмасында. Очрашуга татар язучылары, әдәбият галимнәре, китапханәчеләр җыелды. 8 томлыкны институтның татар әдәбияты бүлеге җитәкчесе Галим Әлфәт Закирҗанов тәкъдим итте. Яңа хезмәттә совет чорында кертелгән идеология бетеп, яңа исемнәр кайтуын ассызыклады. 90-нчы елда мин хәтерлим, безнең Татарстан Фәннәр академиясенең президенты Мансур Хасанович Хасанов киңәшмә җыйды һәм шул киңәшмәдә татар әдәбиятының тарихын язуның методологик нигезләре дигән доклад ясады. Аның концепциясендә төп юнәлешләр ул да булса, без инде әдәбиятны моңа кадәр яшәп килгән рәсми идеологик карашлардан чыгып түгел, бәлки матур әдәбиятның, сүз сәнгатенең үз кануннары буенча, ягъни эстетик кануннар буенча эшләргә тиешлегебезне ассызыклады. Автор буларак та, редкәде язучы буларак та катнашырга туры килде. Безнең менә нәрсә җитмәде? Мин шушыннан башыма дип төшәм. Менә безнең алга табада татар әдәбият тарихының беренче томын языр алдыннан аның конспектны, менә шушыннан проспекты төзелде. Проспект ул төзелде шул тикле бәхәс белән җәмәгатьчелек тарафыннан хәзер тикшерелде. Хәзер анда белән Хатиба Госманнар, аннан соң теге ниләр анда, Мәсәна Хайриләр, аннан яшьрәкләр катнашып, язучылар катнашып, шуннан соң инде эшкә керешелде. 8 томлыкта, менә мин аны моңа тикле дә әйткәнем бар, ничектер бер кулуарныра. Менә Рауилга без ышандык, аңа ул кычык зур йөк. Хәзер шушыны белән алдану, ничек күрәбез без аның башыннан алып азанына кадәр шушыннан. Нәрсәләрне алырга телибез? Башкалар менә шушындый сөйләшүләр булмады, җитди. Менә безнең әдәбиятыбыз бинне искиткеч бай хәзер шушыннан. Хәзер аны шушыннан гәүдәләндерү, заманга туры килешле ул кычык зур. Фәнни басмада урын алган материаллар әдәбиятның тарихи үсеш этапларына бәйле рәвештә бирелә. Айрым әдипләр иҗатын өйрәнүче галимнәр шул исәптән Татарстаннан читтә яшәүчеләр дә тартылган. Хәзергә без ел сайын яңадан бер томны яңартып чыгарып бару турында сүз алып барабыз. Беренче, икенче томны ни өчен шул кадәр күп дәрәҗәдә үзгәртеп чыгарабыз? Менә без шундый хәл белән очраштык. Әле генә бер СССР эчендә булган төрки республикалар, алар аерылып чыктылар һәм безнең мирас бүлешү процессы башланды. Һәм без шунда шундый күренеш белән очраштык. Барлык төрки республикалар берләшеп, 5 республика, алар инде мөстәкыйль дәүләтләр, алар үзләренең 8нче сыйныфлары өчен дәрес эшләделәр. Гомум төрки әдәбият, гомум төрки тарих дигән. Аларда без берничә тапкыр әлеге хезмәтләргә экспертиза оештырдык һәм экспертиза оештырган вакытта шундый хәл күрдек. Менә безгә бүген яңа баштан үзебезнең әдәбият тарихындагы борынгы язучыларыбызны, аларның иҗат мирасын якларга һәм яңадан үзебезнең хәзинәбез икәнен расларга кирәк һәм шул вакыт җиткән икән. Әлеге фәнни хезмәт 2014-2022 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы кысаларында нәшер ителде. Фәнни басмалар китапханәләргә, мәктәп-гимназияларга, югары уку йортларына таратыла. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.